Birinchi qarashqa o'yin qirda sportchilar da shin borliqtagıdan ayırılmay kebek yuguralар, yig'lalar, gol kiritalar. Bu digital futbol yarışı kundashlik shu qadar kuchli dunyo chempionati deyarsan. Eng qizig'i shunda ekrandagi futbolchilar bilan tankchilar idora etdi. Ular tanklar dunyosida deb ataluvchi turnirda jing'u yovlovchilar. Superfinalda lazertak ham basketbolni saylov mumkinligida bo'lgan. Tik futbol ko'ngilga yoqin dilar. Футбол просто привычнее, ну все играли как-никак в детстве. Футбол бит ул без балачактан мавыгып үскән спорт төре. Хәзер даими шөгыльләнмәсәк тә, кайбер алымнарны беләбез. Бик җитди рәвештә күнегүләр ясарга вакыт табылмады. Тик команда кайбер егетләр тәҗрибәле, аларга өметебез зур. Компьютерда отырып, bir-birine karşı онлайн футбол oynagandan соң әлеге егетләр җиңүчене ачыклау максатыннан шын футбол мәйданына чыга. Монда төп футболдан аерма шунда гына 5 минуттан торган 2 тайм, шулай ук футбол мәйданы гадәтиеннән бераз кичерәк. Халид күчүендә Россиянең Enemy һәм Beyond командалар ярыша физик яктан әзерлек юк дисәләр дә, уен кырында компьютерда кебек уста алымнар башкаралар. Онлайн уйнап та тәҗрибә туплап була күрәсең. Enemy командасы катлаулы ярышта җиңү яулады. Акчалата бүләк һәм кубок тантыш алар түбәтәйгә дә ия булды. Кунакларга милли баш киеме бик ошый. Буду носить, очень рад. Мин бу баш киемен һәрчак киеп йөрәячәкмен. Ул бик сыйфатлы, зәвыклы итеп тегелгән, бизәкләре дә матур. Кунакчылыгыгыз өчен рәхмәт сезгә. Команда вәкилләре төрле шәһәрләрдән булсалар да, аларны киберспортка булган кызыксыну берләштерә. Digital ярышта һәркем үзен сынап карый ала ди Владислав Канаев. Ул танк уены белән 10 ел бауга. Бу беренче зур ярышы. Для нас это уже полноценная работа, профессиональная, да? Киберспорт белән һөнәри дәрәҗәдә шөгыльләнәбез. Бу безнең эшебез дияргә була. Иң башта мин аның белән мавыга башлагач, әтиенләрем уңышлар буласына ышанмадылар әлбәттә. Төрле илләрдә чыгыш ясаганыбыз бар. В многих странах мира побывали. Әлеге төр ярышның гомуми приз фонды $500,000. Аны иң көчле 3 команда үзара бүлешә. Киләчәк уеннары бу атнага кадәр дәвам итәчәк. Иң мавыктыргыч ярышлар әле алда дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.